Шески алтын күкәй. Бер әбинең тавыгы алтын күкәй салган ди. Искитәрлек зур эшне бөтен авыл белгән ди. Көндез аны тити, пич астында кытаклый. Моның салып чыгуын әбикәсе гел саклый. Пыялалы ышкапта чал-чол килә күкәләр. Шаклар катып чыгалар моны күргән түтиләр. Менә бер дә бер тапкыр килеп керә бер әби. Күкәләрне күргәчтен, көнчелектән болай ди: Ул тавыкны бөтенләй өчен алтын алгандыр. Баерына каршы бу кодрәт эш булгандыр. Миндә булса бу тавык, суяр идем мин аны, Сатырым тизрәк эчендәге алтыны. Сибәрем өемне, тотарым бакчамны, Салырым банкка аннан калган акчамны. Усал карчык киңәше төен салды әбигә. Тиз буйсы бик килә, чыдый алмый буйга. Шул ук көнне тавыкны бик яхшылап туйдырды. Аннан ары бер картка әҗәләми суйдырды. Тавык өчен җагында әби дер-дер калтырый, бүтәкәдә сарымай алтын булып ялтырый. Һич тә коты калмады, майны күреп савытта. Җүләр әби аңлады, алтын җыйган тавыктан.